экраннар янына һәм бу залга безнең белән очрашырга килүегез өчен шексез рәхмәтләребезне һәм изге теләкләребезне кабул итегез. Хәерле кич, кадерле дуслар, туганнар, милләттәшләр. Татарстан телевидениесенең әдәбият сәнгать редакциясе уздыра торган уятмакчы булсаң, халык күңелләрен конкурсы инде матур гадәткә керде. Халык арасында иң яратып укыла торган китапны һәм иң популяр җырларны ачыклау ул үз максат кына түгел. Бу авторларны, композиторларны, шагыйрьләрне халкыбызның мәдәни зауыгын тәрбияләрлек әсәрләр иҗат итәргә, җырчыларыбызны башкару усталыгын арттырырга чакыруда. Шунысы куанычлы, күпчелек тамашачыларыбыз да моны аңлыйлар һәм хатларында шул фикерләрне язалар. Бу елгы конкурска тамашачылардан 3245 хат килде. Бу узган елгыдан берникадәргә азрак почта чыгымнарының артуы йыгынты ясамый булмаган күрәсең. Әмма хатларның эчтәлеге, язылган фикерләре тирәнрәк булуы безне шатландырды. Biz әлбәттә 1993 ел конкурсын йомгаклау өчен җыелган бүгенге кичәдә дә сезнең хатларыгыз белән таныштыруны дәвам итәрбез. Бүгенге очрашуны, кадерле дуслар, бу юлы да безгә тапшырдылар. Татар эстрада сәхнәсендә танылган артистка Гүзәл Мустафина Һәм Татарстан телевидениесе дикторы Инсаф Абдулла. Бүгенге очрашуда, кадерле дуслар, сез безнең ел буе үткәрелгән конкурсыбызның сәхифәләре белән дә танышырсыз һәм яраткан әсәрләрегез, җырчыларыгыз белән дә очрашырсыз. Әйдәгез искә төшерик әле. Хәтерлисезме? Узган ел үткәрелгән очрашуларыбызның икесен 93 елгы халыкара татар җыры конкурсында Татарстан Республикасы президентының Гран-при бүләгенә лаек булган Рөстәм Закиров башлаган иде. Сәхнәгә бүген дә башлап аны чакырыйк. Султан Габаши китабыннан бер җыр тәкъдим итә. Рөстәм Закиров бу җырны Харис Нигъмәтҗанов җитәкчелегендәге Татар дәүләт татар уен кораллары оркестрына кушылып башкара. Hoppa kalfakların karın salıp koyduları kara kıyığa. Hoppa kalfakların karın salıp koyduları kara kıyığa. Başlarına ağır işler düşse asılgına yigit kıyığa. Başlarına ağır işler düşse Kışlarının başı balası Kıdılep dolar tuğan direği Asılda kışlarının başı balası Kıdılep dolar tuğan direği Bu dünyalar dostum kaşebigen Kalasan dostun zireği Bu dünyalar dostum kaşebigen Kalasan dostun zireği Qaragayның başı uyum uyum Qari qari güdüm dalışığa Qaragayның başı uyum uyum Qari qari güdüm dalışığa Uşlu illerde bir matur var Emni kuşim şuna yavuşığa Uşlu illerde bir matur var Kuşim emni şuna yavuşığa Uşlu illerde bir matur var Kuşim emni şuna yavuşığa Uşlu illerde bir matur var
шемкемне шуңа яушыға. Күрәсем килгән иде. Шәмсия Җиһангирова сүзләренә Ган Сайфуллин музыкасы. Минем сине күрәсем килгән иде. Халың ничек диясем килгән иде. Күзләреңне үбәсем килгән иде. Unutmadım diyasım kilgən idi. Күзләреңне үбәсем килгән иде. Unutmadım diyasım kilgән иде. Минем сине күрәсем килгән иде. Сөймәгәнеңне белсәм дә сөясем килгән иде. Күзләреңне үбәсем килгән иде. Синдәмме диясем килгән иде. Күзләреңне үбәсем килгән иде. Синдәмме диясем килгән иде. Минем сине күрәсем килгән иде. Ярат мине диясем килгән иде. Күзләреңне үбәсем килгән иде. Миндә син бар диясем килгән иде. Күзләреңне үбәсем килгән иде. Синдәмме диясем килгән иде. Unutmadım dиясем килгән иде. Конкурсыбызны дәвам итә. Азия тавышы 93 конкурсы дипломанты Эльвира Розали. Китмәсен Масин сүзләренә Язнур Гарипов музыкасы.
тыңдаушылар, қазір Марат Хаснуллиннің «Сөйлә миңа серләреңе» деген жырын ишетерсез. Елда иң популяр жыр сайларға бик тырышсам да барып чыкмады. Безнең татар халкында иң матур, иң популяр жыр юк. Чөнки бөтен җырларыбыз да инҗе бөртекләре кебек чиста, матур. Башкаручылар шул бөртекләрне шымартып, ялтыратып безгә җиткерәләр. Төрле илләрдә булдым. Төрле телдә матур җырлар ишеттем. Әмма үзебезнең татар җырына тиң җыр ишетмәдем. Әйдәгез 93 елда җырланган барлык җырларны бер җепкә тезеп матур мәрҗән ясыйк. Шул мәрҗәнне иң популяр дип атыйк. Бик матур сүзләр бу. Казанда яшәүче Наилә Җамалетдинова тәкъдим итә торган бу мәрҗәндә халкыбызга күп инҗеләр бүләк иткән җырчы һәм композитор Зәфәр Хәйретдиновның да өлеше шактый зур булыр иде. Җырлый Зәфәр Хәйретдинов. Карлы яңгыр, Нариман Камал шигыре, Зәфәр Хәйретдинов музыкасы. Young
tuzin Qarlayanlar, Terezeme sılana Yaşlı kuzlarına Minatı ver Vahuydi sırama Qarlayanlar, Terezeme sılana Yaşlı kuzlarına Minatı ver Vahuydi sırama Yaşlı kuzlarına Minatı ver Vahuydi sırama Vahuydi sırama Vahuydi sırama Zıgar Gayretdinovning Mansur Shigabov so'zlaridan yozilgan tag'in bir shiri Sog'inir ishin. Sintezatorda Marcel Ivanov. Bayanda Ozod Halimov. Şelpere bakkan şişmere Ayılıklı yaşlı yağım Gemügene sağınımı İger ekiyetey bağışağın Havalımın gittim havalımı Şaşıp sağınır için Yazı taşkını bulup kaydıp Dağına karşına da dizilenip Sina kabınır için Havalımın gittim havalımı Şaşıp sağınır için Yazı taşkını bulup kaydıp Dağına karşına da dizilenip Sina kabınır için Şalgı yanı şişmelikte Kim bulsun etken canım Enikey sudan kaydıp Hile şile kiyeni de asıp Havalımın gittim havalımını Şaşıp sağınır için Yazığı taşkını bulup kaydıp Dağına karşına da dizilenip Sina kabınır için Havalımın gittim havalımını Şaşıp sağınır için Yazığı taşkını bulup kaydıp Dağına karşına da dizilenip Sina kabınır için Güllerinden yolda şübeler Güzlerini güzüge bağıp Nişeti sağlanmasını Kümül söyleveli oval dağın Havalımın gittim havalımını Şaşıp sağlanır için Yazığı taşkını bulup kaydıp Dağına karşına da dizilenip Sina kabınır için Havalımın gittim havalımını Şaşıp sağlanır için Yazığı taşkını bulup kaydıp Dağına karşına da dizilenip Sina kabınır için
Jalaleddinov. Ел буена үткәрелгән конкурс адресына алынган меңнәрчә хатлардагы фикерләрне бер очрашуда гына санап чыгу мөмкин түгел. Хәтта аларны төркемнәргә бүлгәләп укысаң да бер кичә кирәк булыр иде. Шулай да аларның кайберләренә ныклабрак тукталмыйча да мөмкин түгел, чөнки ул хатларның һәрберсе үзе бер дөнья. Менә Нурлат шәһәреннән укытучы Васима Атауллина хаты. Беренчедән, бу тапшыруны оештыручыларга чиксез рәхмәтемне белдерәм дип яза ул. Безнең моңга, җырга сусаган күңелләргә җан азыгы, илһам биреп, яшәргә дәрт өстиләр алар. Минем сүзем биеп җырламасыннар, кыска кимәсеннәр диючеләргә, нигә әле дәртле, шаян җыр җырлаганда яшь, чибәр, зифа буйлы кызлар яки егетләр үрә катып торырга тиеш ди. Андый җырларны тыңлаганда аларның гына түгел, 49 яшьтә булсам да үземнең дә биеп китәсем килә. Көннең, җырның асылын, рухын тыйып башкаручы җырчыларыбызның күп һәм төрле булуына шатланам. Талантларыбыз күбрәк булган саен без дә рухи яктан ныграк байыбыз бит. Хатыгыз өчен рәхмәт, Васима апа. Кадерле тамашачылар, әгәр хәтерегездә булса, үткән шушы тапшыруларыбызның берсендә Болгар кызлары гашыйклар тавы спектакльнән сезгә бер җыр тәкъдим иткәннәр иде. Сезнең хатыгыздан күренгәнчә бу җыр бик ошаган һәм без бу җырны йомгаклау концертына киттек. Илдар Юзиев сүзләренә Васим Әхмәтшин музыкасы гашыйклар тавы. Җырлый болгар кызлары. Dile
Gülke Rahimova sözlerine Aydar Demirbayev muzikası Sin birge çakır meni. Güzel Kamile hem Albina. Sarman rayonundan Zülfü apa Dağaviyeва yazıp jibergen xat менә нәрсәсе белән кызыклы. Ул үзе яраткан артистның бөтен өстенлекләре турында тәфсилләп яза. Аның үзенә генә хас килешле киемнәренә, җырлаганда һәр сүзне аңлаешлы итеп аерым ачык башкаруына, сәхнәдә нәкъ безнең татар халкына хас булганча тыйнак хәрәкәтләренә бәя бирә дә, ахырдан гына бу җырчының Фердинанд Салахов икәнлеген әйтеп куя. Җырлый Фердинанд Салахов. Наил Касимов шигъре, Луиза
Barcha şetiklerim. Sizden alıngan xatlarını qarab çıqqaç, qiziqligina natija kelib chiqdi. Populyar jırlar bişavgina tugil, ondan artıp gitti. Chunki bir necha jir tomoshachilarning biruk sondagi tovushlarni jiyganlar edi. Bir necha jir 5-chi o'ringa chiqdilar. O'zing bo'lak jiri. Aning avtorlari Roza Saxovatinova, muzikasi Uran Kenjabulatov shi'ri. O'zing bo'lak 5-chi o'rin. Nigayken senin isimini kuşam aman mağlar
Eğer sisen yazlar bulup gelsen yüreğimde sağış süreler yazga kıyaş kütken mehbettim nurlar bulup nurga üreler yazga kıyaş kütken mehbettim nurlar bulup nurga üreler. Yaşlığımda sima bulan ettim Ömür nazım bulsan sığlama Üzeni bülek, üzengene bülek Mina başka bülek sayılama Üzeni bülek, üzengene bülek Mina başka bülek sayılama Üzengene bülek Mina başka bülek sayılama Mina başka bülek sayılama Mina başka bülek sayılama Üzeng bülek, üzengene bülek Mina başka bülek sayılama Üzeng bülek, üzengene bülek Mina başka bülek sayılama Mina başka bülek sayılama Мен 1993 жылда Татарстан телевидениесі өткәргән «Уятмакчы булсаң халык күңелләре» конкурсында үзең бүләк җырын башкарган Фердинанд Салахов конкурс дипломы белән бүләкләнә. Шаллыдан бер туган Кашаповлар һәм Гыймазовларның Прометей сәүдә йорты, шулай Фердинанд Салаховны бүләклиләр. Хатлардан юллар. Мин Казанда яшим. Концертларга, театрларга йөрергә яратам. Уятмакчы булсаң халык күңелләрен конкурсына да барасым килә. Конкурсыгызны тәнкыйтьләп ничә газеттә яздылар инде, ә билет табып булмый. Алай газеткә хурлап язарлык булгач, нишләп халык атлыгып торасың анда барырга? Казаннан Шәүкәтов. Конкурсыбызны Рауил Галиев дәвам итә. Әйдә достым, уйнат гармоныңны Илгиз Закиров музыкасы, Нақиб Галимов сүзләре. Баянда автор Илгиз Закиров. Әйдә достым, уйнат гармоныңны, үзәкиләрне сүне моңнары, чит җирләрдә йөрдем ятим сыман, сагындырды баттар җырлары. Әйдә достым, әйдә аулама буйлап, әйдә әле бер җырлап үтик, яшьләрне искә бер төшереп, урамнарга салып үтик. Әйдә достым, әйдә аулама буйлап, әйдә
сүртіп, сатып қалсын бізді әбейлер. Әйді достым, әйді аулымы бойлап, әйді әлі бір жырлап өтейік. Әйді еш қызларының көңіліне салып етейік. Әйді достым, ойнады гармоныңды, біздің әлі яшілік ұзмаған. Біз жырларлық егітлер бит әлі, біздің әлі яшілік ұзмаған. Әйді достым, әйді аулымы бойлап, әйді әлі бір жырлап өтейік. Яш шақтарны еске бір түшіріп, урамнарға салып өтейік. Әйді достым, әйді аулымы бойлап, әйді әлі бір жырлап өтейік. Яш шақтарны еске бір түшіріп, урамнарға салып өтейік. Яш шақтарны еске бір түшіріп, урамнарға салып өтейік. Урамнарға салып өтейік. Bizlere 93 елғы бір тапшыруыбызда Рауил Галиев белән Светлана Сабирова, Рифкат Сайфетдинов музыкасына, Хания Фәрхи сүзләренә рәхмәт дигән җырны башкарганнар иде. Бу җырда, кадерле тамашачылар, сезнең күңелләрегезгә бик хуш килгәннәр һәм сезнең сорауларыгыз буенча бүген бу җырында без концертыбызга керттек.
Rəhmət üzlərinə rəhmətli ağlamin şəşlərinə Қадірлі тамашашылар, енді әйткенімізше бір көлемде тауыш жиған үш жыр ең популярлар арасында 5-ші орынна бөлешті. Аларның бірсі Назым Назыров сөзләренә Фаил Абдраков музыкасы, саумысыз януларым жыры. Башқара Светлана Сабирова. Yazın alkışladı Güleş yaşlı girtesinde Sağımsız yanularım Yaktı nurday balkayım min Düben tüken dineğinde Bu yanular üzü beğe İrgelevin duydum indi Day bakmayın min, tüben tükredine
Kuşlar gitmesi yok gitmez Sizem kanat kağışlarım Mekabedim kişlerinde Sağmasız yanularım Yapraklarday sargaysam da Aşıkmağız kızganırga Bu yanular üzüleği Kumeleyim kuzlerine Yapraklarday sargaysam da Aşıkmağız kızganırga Bu yanular üzüleği Kumeleyim kuzlerine Kumeleyim kuzlerine Kumeleyim kuzlerine Kumeleyim kuzlerine Svetlana Sabirova konkursımızın diplomu bilen бүләкләнә. Саумысыз януларым 5-нче урында. Инде исегезгә төшерәм, конкурсыбызның дипломы белән бүләкләнә. Шулай ук Шалыдан бер туган Кашаповлар һәм Гыймазовларның Прометей сәүдә йорты Светлана Сабированы агач шкатулка белән бүләкли. Татарстан компаниясе, телерадио компаниясе Бәллүр вазы бүләк итә. Киләдер инде кем соң мин? Мин кечкенә укытучы, балалар бакчасында тәрбияче. Инде 58 яшькә җиттем, ләкин шуннан куркам. Ничек кенә эшне ташларга да, ничек балалар яныннан китәргә? Ничек аларны онытырга? Бу мөмкин түгел. Балалар белән эш итү авыр да, күңелле дә, рәхәт тә. Алар үсә, алар белән син дә үсәсең. Замана үзгәрә, кеше гомере ана шулай үтә. Конкурста катнашучы җырчыларга әйтәсе килгән сүзем шул: кайда гына эшләсәң дә үз эшеңне яратырга кирәк. Шуннан башка берәү дә бәхетле була алмый. Инде иң популяр җыр турындагы фикремне беләсегез килсә, кем үз җырын чын йөрәктән башкара, кемнең җыры халык күңеленә тизрәк барып җитә һәм тирәнрәк урын ала, шул иң популяры була. Андый җырлар исә бик күп бездә. Барыгызга да уңышлар телим. Яхшы теләкләрегез өчен рәхмәт, Назира ханым. Конкурсыбызны танылган җырчы Зөфәр Билалов дәвам итә. Кичерәнгән ачуланма Азат Хусайнов музыкасы, Илсур Хөснетдинов сүзләре. Әнген башым ием синең алда
akın yuvalar Şeşleri bastan ananı Gişemini erkek aşulanma Senin ağda mine bir uğraşılı Bir eğlenir Baytsam yaşlığımdan Üllerine bin uğraşılı Elim aytar senin balalarım Jayılışır uşak yanına Yanlarında erkek var idi Eğer yılım olsa canıma Gişemini erkek aşulanma Senin ağda yine bir uğraşılı Bir eğlenir Baytsam yaşlığımdan Üllerine min ol uğraşını Gişermini erkek aşulanma Senin ağda mine bir uğraşılı Bir eğlenir Baytsam yaşlığımdan Üllerine bin uğraşını Bir eğlenir Baytsam yaşlığımdan Azat Hüseyinov. Hazır hürmetli tamaşaçı dostlar, sizge köpmedir taныш jırımны başkarıp uzasım kelе. Şulay da taныш bulsa da, bu әле минем репертуарда яңа jыр булып санала. Safiyan İbrahimovның Рәшит Фазлыев шигыренә иҗат иткән җыры Йөрәгеңдә кем икән? Aşılmağın türlerge bu məhəbbət bilgən Aşılmağın yazgıdır əllərimdə silgən Gözlərində benim gözlər yüreğimdə bilgən Belirgə yüreğimdə bilgən Gözlərində nişanım yüreğimdə bilgən Belirgə yüreğimdə
Aşırı yüreğimi Araçlarını süzigen Kıyışımdı makdigeniydi Aşık bulut izigen Güzellerinden ilim güzeller Yüreğimde kemigen Belerge yüreğini Yüreğimde kemigen Yüreğimi bir yılmaysan çöziken Yılmayşı bir bina parap Yılmayşı bir üzitten Güzellerinden ilim güzeller Yüreğimde kemiken Belirge yüreğini Yüreğimde kemiken Güzellerinden ilim güzeller Yüreğimde kemiken Belirge yüreğini Yüreğimde kemiken Güzellerinden ilim güzeller Yüreğimde kemiken Belirge yüreğini Yüreğimde kemiken Güzellerinden ilim güzeller Yüreğimde kemiken Belirge yüreğini Yüreğimde kemiken Belirge yüreğini Yüreğimde kemiken Yüreğimde kemiken Yüreğimde kemiken Yüreğimde kemiken Züfer Bilalov. Qadrli tamaşaçılar, hazır sizin muhtarınızga Rizan Hakimov muzikasi Ramin Shoragov sözleri "İyi Xudayım isenlik bir başqaralar" Zeynep Ferhatdinova ham Züfer Bilalov. Kışıge ömürler biriler Ben tugel baratik bir güne Ulumdan düşürmem min seni Düşürmem can payı ömürge Seni taşlamam mendige Şulaşı yazmışlar kuluna Taşlamam bir payda bir fayda vermeye Xuday isenlik birisi bizge Taşlamam bir fayda vermeye Xuday isenlik birisi bizge Süter ömrünü
Şulaşı yazmışlar uğruna Taşlama bir payça bir fayda bir kemige Xudoy isenlik birsin bizge Zeynep Farhaddinova, Züfer Bilalov. Leydida İlgizar İbrahimov, bayanda Rinat Sivgatullin, sintezatorda Azat Hüseyinov. Qadrli tamaşaçılar, bu yılғы konkursta sizning xatlarınız nәтижесі boyunca birday тавыш жыйып 5-нче урынны бүлешкән 3 җыр арасында Ак күлмәгем җыры да бар. Җырның музыкасын Илфат Дәүләтшин, сүзләрен Шәмсия Җиһангирова иҗат иткән. Башкара Зәйнәп Фәрхетдинова. Kulmagim,
Zeynep Farhatdinova konkursımızın diplomu bilen бүләкләнә һәм иншалладан бер туган Кашаповлар һәм Гыймазовларның Прометей Сәүдәев шулай ук аларны Зәйнәпне агач тартма белән бүләкли. Авторларыбыз да конкурсыбызның дипломы белән бүләкләнә. Бу ак күлмәгем шигыре минем үземнең генә сагышым, үземнең генә аклыгым, үземнең генә шатлыгым иде. Композитор Илфат Дәүләтшин аны күңеленә якын итеп, йөрәгенә алып шундый моңлы көй язгач, ул икеләтә шатлыкка әйләнде. Инде Зәйнәп Фәрхетдинованың да йөрәгенә барып тиеп, ул аны сезгә җиткергәч, бу эшләтә шатлык булды. Ә инде сезнең күңелләр бу җырны кабул итү безнең эшебез өчендә 4нче шатлык булды. Бик зур рәхмәт сезгә. Дөнья шулай инде ул. Зәйнәп бу күлмәкне ак күлмәк киеп җырлый бу җырны. Бүген ул аны кара күлмәк киеп җырлый. Мин менә бүген дә күлмәгемне салмадым. Сезгә дә Ходай Тәгалә кайгы хәсрәтләр бирсә, йөзегез саргаймасын, кайгы шаткылары чыкмасын дип, үземнең бер яраткан шигыремне укып китәм. Минем йөзгә ышанма син, буйык чагын күрмәссең, йөземә карап бер кайчан күңелемне белмәссең. Минем йөзгә ышанма син, кара булмас, ак булыр, йөрәккәем мөлдер-мөлдер елап торган чак булыр. Минем йөзгә ышанма син, кара бер күңелемә, ышанмасаң да йөземә, ышанырсың үземә. Зәйнәптә дә менә шундый күңеле гел аппак булсын, гел шулай мөлдер-мөлдер җырлап торсын аның күңеле. Илфатның да матур-матур көйләре күңелендә тирбәлеп торсын. Рәхмәт. Сезгә. Илһам шишмәгез саекмасын. Бик зур рәхмәт сезгә. Рәхмәт. Конкурсыбызга килгән хатларны укыйбыз. Теләсә нинди бәйгедә дә җиңүчеләрне билгеләү бик үк җиңел түгел. Бигрәк тә иҗат бәйгесендә. Иҗат кешесенең күңеле нечкә була. Аз гына ялгышлык җибәрсәң дә аны яралануы мөмкин. Кеше күңелен яралау бик зур гынах ул, сак булыйк. Мин бу юлларны Казанда яшәүче авторыбыз Ибраһимова язган хаттан укыдым һәм аның белән бик тә килешәм. Дөрестән дә бәйге гаделлекне сорый. Безгә исә бу эштә сезнең хатларыгыз ярдәм итте. Кабат исегезгә төшерәм. Тамашачылардан килгән хатларны укыганда, байтак җырларның бер күләмдә тавыш җыюын әйткән идек инде. Шул сәбәпле иң популяр җырлар исемлеге дә 5 белән генә тукталмыйча дистәгә җитте. Зиннур Сафиуллинның Нур Әхмәдиев сүзләренә язган «Кайынлы юл» җыры да әнә шундый бәхетле язмыш белән беренче дистәгә популяр җырлар арасына керде. Зиннур Сафиуллин музыкасы, Нур Әхмәдиев сүзләре «Кайынлы юл». Сәхнәдә Асаф Вәлиев. Kayınlı yoldan gitti, şoklarım sipam öttü. Ukeniş şul üzülüp Sigenni bilmeyip gitti. Kayın kaylar күңелемini her vakit anladığız. Nige indi bu yolda jibermey kalmadığız. Kayın kaylar күңелемini her vakit anladığız. Nige indi bu yolda jibermey kalmadığız. Hat yazar mı yazmaz miken? Kaytır mı kaytmaz miken? Ol kaytmasa sandık açlı, tanlarım atmaz büten. Kayın kaylar күңелемini her vakit anladığız. Nige indi bu yolda jibermey kalmadığız.
kaylar көңілімні әр уақыт аңладыңыз неге енді бұл юлыда жібермей қалмадыңыз Құш қайынның шуқларына қыраулар түшер инде Ялғыз жүрек сағынудан бәғірім нишлер инде Қайын қайлар көңілімні әр уақыт аңладыңыз Неге инде бұл юлыда жібермей қалмадыңыз Қайын қайлар көңілімні әр уақыт аңладыңыз Неге енді бұл юлыда жібермей қалмадыңыз Неге енді бұл юлыда жібермей қалмадыңыз Жібермей қалмадыңыз Жібермей қалмадыңыз Ганс Сайфуллин музыкасы Илсур Хыснетдинов шигыри «Рәнҗемә әнкәм». Синтезаторда җырның авторы Ганс Сайфуллин. Асаф Вәлиев шулай ук Чаллыдан бер туган Кашаповлар һәм Гыймазовларның Прометей сәүдә йорты тарафыннан агач тартма белән бүләкләнде. Uzataydım ənkəm tamlar belən Kütəydin minin qaytqanını Kişlər boyu küttün aşarğa deyip Yalğız şiller yapqan qapqanı Kişilər boyu küttün aşarğa deyip Yalğız şiller yapqan qapqanı Siziləydi ənkəm yüzlərindən Yüreğinden yaşlar tamğanı Sizdirmişe aşıp küreydim Aylı tünde ağır kapkanı Rəncədin mənələ əniyim mina Xəllərini sirək bəlgəmgə Nişlisin bit yazmış diye boyluyum Aşılanma şiddə yürgəngə Nişlisin bit yazmış diye boyluyum Aşılanma şiddə yürgəngə
maşine yürgenge Nişlisin git yazmış diye uylayım Aşulan maşine yürgenge Aşulan maşine yürgenge Aşulan maşine yürgenge Hazır hürmetli tamашачылар, biz özümüzün iň matur, tatar halkynyň iň matur milli beremin iskä düşürip ötdik. Saban toyu turunda men jir başkaram Ferit Hatıpov muzykasy Hanif Husnullin şiirine Saban toyu. Hey! Tuğanlar koytkan sağınıp yıraktan kızlar kelgen Saban toyu şulay bizli çakıra bütün ilden Saban toyu izki beyrem ilimde Aksılgılar oynap dıra küreşiler pilinde Saban toyu izki beyrem ilimde Aksılgılar oynap dıra küreşiler pilinde Oynatada biýetge ol çırlata birleştire Saban toyu köňellerini mängege birleştire Saban toyu izki beýrem ilimde Aksylgylar oynap dıra küreşiler pilinde Saban toyu izki beýrem ilimde Aksylgylar oynap dıra küreşiler pilinde Saban toyu Saban turgaylar şır yankıragan çaklarda Dilini inglep beyrem ile bizning tuğan yaklarga Saban toyu izki beyrem ilimde Aksılgılar oynap dıra küreşiler pilinde Saban toyu izki beyrem ilimde Aksılgılar oynap dıra küreşiler pilinde Saban toyu izki beyrem ilimde Aksılgılar oynap dıra küreşiler pilinde Saban toyu izki beyrem ilimde Aksılgılar oynap dıra küreşiler pilinde Aksılgılar oynap dıra küreşiler pilinde Aksılgılar oynap dıra küreşiler pilinde Asaf Valiyev, sintezatorda Najib Badreddin, Talyan garmonda Gulshira Badreddin. Hürmetli qonaqlar, hem bu kişeni bizning bilan birga televizordan tomosha qiluvchilar. Bizning konkurs işraşulары yıl davomida ko'p topqirlar uzdirilsa da, populyar jırlarning bu konsertlardan chiqib qina belgilanmavini siz bilasiz endi. Shul vaqtda ko'pgina jırlarning naq mana shu kishalardan so'ng populyarlashib ketuvine de biz bek shodmiz. Hozir sizning uchun jırlı Rail Bigbayev. Tatar xalq jiri Yaşli suygan yar.
Düşesen iyiydi dünyada ayrılmayı silgen yardan Uyulandıra, mıhlandıra Köngülümden çıkmay haman Yaşlı silgen yar bir güne Ayrılmaz dostlarım Uyulanmış olsamay minem Bir günden minutlarım Yaşlı silgen yar bir güne Ayrılmaz dostlarım Uyulanmış olsamay minem Bir günden minutlarım Yana minin yüreğim Sizimi yana bir günde Uzun güne bilem bilmin Niler var kömülümde Yaşlı sigör yar bir güne Ayrılmaz dostlarım Uyulanmış olsamay minem Bir günden minutlarım Yaşlı sigör yar bir güne Ayrılmaz dostlarım Uyulanmış olsamay minem Bir günden minutlarım Birge şahlar istehaman Aylar yıllar üsede Süyem sine Irşahanışım bitsede Yaşlı sigön yar bir güne Ayrılmaz dostlarım Uyulanmış olsamay minem Bir günden minutlarım Yaşlı sigön yar bir güne Ayrılmaz dostlarım Uyulanmış olsamay minem Bir günden minutlarım Bir günden minutlarım Ey bir günden minutlarım Qadrli dostlar, biz tag'in konkursumuzning sahifasine müracaat etdik hem uzgan yıldagi bir topshiruvimizni esga tushirsak, bu topshiruvda Rail Bekbayev o'zining suyganim Yazila degan jirin boshqargan edi. Bu jirda qadrli tomoshabinlar sizning ko'nglingizga xush kelgan ham bu jirni biz albatta yumg'oqlov konsertimizga kiritdik. Rail Bekbayev musiqasi ham so'zlari suyganim Yazila. Seni süye başladım, başkalarını taşladım Sine heder üzüme din yakın yarını tapmadım Seni süye başladım, başkalarını taşladım Sine heder üzüme din yakın yarını tapmadım Minim yesiyle şeşektey matur gilde Min sigen köksini tağın süyüşüler yok şirde Minim yesiyle şeşektey matur gilde Min sigen köksini tağın süyüşüler yok şirde Zifasinin boylarını tüplüdür gül uylarım Sabır buluğun bilen köngülümni yavladım Zifasinin boylarını tüplüdür gül uylarım Sabır buluğun bilen köngülümni yavladım Minim yesiyle şeşektey matur gilde Min sigen köksini tağın süyüşüler yok şirde Minim yesiyle şeşektey matur gilde Min sigen köksini tağın süyüşüler yok şirde
Минем язилы шәшәктәй матур гөлдә, мин сөйгән күк сине табын сөючеләр юк җирдә. Минем язилы шәшәктәй матур гөлдә, мин сөйгән күк сине табын сөючеләр юк җирдә. Йөзеңнән гөл балкып тора кояш кебек нурларың, белсәм иде күңелеңдә хәзер ниләр булганын. Йөзеңнән гөл балкып тора кояш кебек нурларың, белсәм иде күңелеңдә хәзер ниләр булганын. Минем язилы шәшәктәй матур гөлдә, мин сөйгән күк сине табын сөючеләр юк җирдә. Минем язилы шәшәктәй матур гөлдә, мин сөйгән күк сине табын сөючеләр юк җирдә. Кадерле достар, тапшыруыбызның спонсоры Арча районы урман хуҗалыгы, Сөйгәнем Язилә җырының авторы һәм башкаручысы якташлары Раил Бикбаевны тамашачылар симпатиясе бүләге төсле телевизор белән бүләкли. Урман хуҗалыгы директоры Алмаз Назиров. Рәхмәт сезгә. Хөрмәтле тамашачылар, кадерле якташларым, Арча районының лесхоз директоры Алмаз абый. Сезгә әйтәсе сүзем шул. Минем чын йөрәгемнән иң яратып башкара торган, иң яратып язган җырымны, иң кадерле, иң якын кешемә багышланган җырымны шушылай иттереп, матур итеп кабул иткәнегез өчен, шушындый зур бүләккә лаек иткәнегез өчен сезнең барыгызга да зур рәхмәтемне белдерәсем килә. Сезгә барыгызга да тазалык, саулык телим. Барыгыз да бәхетле булыгыз. Конкурсыбызда байтак кына яңа җырлар белән катнашып безне шатландырган җырчыбыз Эльвира Хәйруллина. Киткән кышлар кире кайтарма. Илфат Дәүләтшин музыкасы, Илсур Хисетдинов шигъре. Безге җилләрдә үзәкләрне, киткән кошлар кире кайтырмы? Бакчадагы гөлләр күктән шиңгән, язлар җиткәч чәчәк атармы? Язлар җиткәч бәлкем гөлләремә икәү бергә сулар сибәрбез. Җылы яктан кайткан кошларыма серебезне шунда сөйләрбез. Моңсуланып калам кошлар киткәч, белеп булмый кайсы кайтасын. Тамырлары тирән гөлләремнең, әйтә алмыйм чәчәк атасын. Язлар җиткәч бәлкем гөлләремә икәү бергә сулар сибәрбез. Җылы яктан кайткан кошларыма серебезне шунда сөйләрбез. Язларны көтәм ышанамын, җылы җилләр алып килсен дим. Гөлләр чәчәк атсын, кошлар кайтсын, шуны теләп янып йөрим мин. Язлар җиткәч бәлкем гөлләремә икәү бергә сулар сибәрбез. Җылы яктан
Сәрімә, икәү бірге сулар сибәрбез. Жылы яқтан қайтқан құшларыма, сәрімізні шунда силәрбез. Сәрімізні шунда силәрбез. Сәрімізні шунда силәрбез. Кадерле дуслар, инде әйтүбез ганыбызча популяр җырлар 5 кенә түгел, уннан артып китте. Һәм Ган Сайфуллинның Илсур Хөснетдинов сүзләренә иҗат иткән Бәхет дагасы җыры да тагын бер җыр белән 4нче урынны бүлештеләр. Бәхет дагасы Ган Сайфуллин музыкасы Илсур Хөснетдинов шигыре җырлы Эльвира Хайруллина. Безнең яшьлек иртәсе, шул атларга утырып, сөйгән ярым белән еракларга килә китәсе. Шул атларга утырып, сөйгән ярым белән еракларга килә китәсе. Кыңгыраулы атлар туйга чаба, туғаларға сөлгі уралған, сөлгілерінен кәң, әнкән шиккен аның, сиңа шулай бәхет юраған. Сөлгілерінен кәң, әнкән шиккен аның, сиңа шулай бәхет юраған. Тағасына бәхет чырналған, шул дағаны төштә тапқан идем, таң атқанчы дағам юғалған. Шул дағаны төштә тапқан идем, таң атқанчы дағам юғалған. Төшіп қалған бәхет дағасы, әнкәң белән эзләп табарсың. Басқан сайын изге дағалар, бәхет шатлык теләп калалар. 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 Бәхет шатлык теләп калалар. Ган Сайфуллин, рәхим итегез, җырның авторы. Эльвира Хайруллина Шаллыдан бер туган Кашаповлар һәм Гимазовларның Прометей сәүдә йортына натюрморт белән бүләкләнә. Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе Бәллүр вазы бүләк итә. Һәм авторга да, Эльвирага да
тапшыруыбызның дипломы тапшырыла. Мәгәен бу тапшыруларны караган һәркемнең күңелендә нинди дә булса да хисләр тумый калмас. Я бу онытылып баручы яшьлек хатирәсе, я кылган хаталарыңның асылын аңлап үкенү хисе, яки янәшәңдә яшәүче якыннарыңа биреп җиткерелмәгән күңел җылысы булуы мөмкин. Ни генә булмасын, алар барсы да изге хисләр бит. Азнакайдан Гөлфирә Галиева. Безнең яраткан җырчыларыбызны җитәкләп баручы редакция. Үзебезнең җырчыларыбызны Татарстан сәхнәстәләрен шул кадәр яратабыз ки, алардан башка безнең шатлыкларыбыз һәм ял көннәребез тулы булмас шикелле. Әллә еләшкәнгә, әллә дөресе шулай. Зеленодольскидан Зөбәйдә Шәрәфетдинова. Шунсы куанычлы, елдан-ел оста башкаручыларыбыз да, үз көйләребез дә арта тора. Казаннан Фирдилә Надырова. Сәхнәдә җырчы, музыкант, композитор Фирзәр Мортазин. Ama sin gözlerimle yaşka manşıma Şanmıyımın Tamşıda Gözlerime kara duyulanma Sin başmışından her gün uğranma Ömürlerim ay ay kıska diye Yalgan kaygı bir ayırama Gözlerime kara duyulanma Sin başmışından her gün uğranma Ömürlerim ay ay kıska diye Yalgan kaygı bir ayırama Yazmış güplendi gel sanı bilen Şırnağandır yürek kıllarım Hem etkendir sabığına Jırlat kalsın dertli jırları Güzlerime para duyulanmasın Baş ışınlar her gün uğrama Ömürlerim ay ay ıska diye Yalgan kaygı bir ayırama Güzlerime kara duyulanmasın Baş ışınlar her gün uğrama Ömürlerim ay ay ıska diye Yalgan kaygı bir ayırama Mangayıma küpten yazılgandı Jirge kilgeç bir gün gidesin Aşık melikə küp nige şulay Ahır günlerimni güdesin Güzlerine para duyulanmasın Başmışırlar her gün uğrama Ömürlerim ay ay ıska diye Yalgan kaygı bir ayırama Güzlerime para duyulanmasın Baş ışılar her gün uğrama Ömürlerim ay ay ıska diye Yalgan kaygı bir ayırama Güzlerime para duyulanmasın